Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban, hem muhabbat iyesi bulgan Allah ismi bilen ihtibarıgızga bütün dünya Tatarları Kongresi'nin Başkurtistan vakilligi hem Başkurtistan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyasının Büyük İslam Tağlimatına bağışlangan dini içtimai programmasının bugünkü çıkarılışını takdim etemiz. Naq ahli İslam galimlerimiz aytgancha, bu jirden köklerge erişken bir avaz var. Ol muhabbet bilen tepken yüreklerinin tavuşudur. Biz bugün Başkurtistan Cumhuriyeti Tuymazı rayonu Kondıra Medeniyet Üzerinin Hazine Ansamblinin jır cevherlerini takdim etemiz. Karşınızda Tuymazı rayonu Kondıra Medeniyet Sarayı'nın Hazine Ansamblinin nefislik yetekçisi muhtereme Zinfira Ahmediyeva. Zinfira Hanım, halkımızın ağız cevherlerinde, bu tübeklerde şunday kanatlı fikirler var. Kondıra'da bulmagan kişi, dünyanı bilmegen kişi diler. Kondıra bitmez, dengiz gitmez diler. Tınlavçılarımızga Hazine İcat Birleşmesi'nin tarih sahifelerin şatıklı, kuvvanışlı hem mıngsuda günlerigiz hakkında siylagizeli. Mına bugün ansamblinin icat yemişlerini tınladık. Gözlerimiz hakikatini görüp, kulaklarımız hakikatinin avazını işitti. Bu cevher hakkında halkımızga siylagizçi. Muhammed Hazret, bizni çağırgan için sizge zor rahmet. Özümün ansambl turunda şın көңілден сөйлей алам, көп мәтілейсіз. Ну, көп сөйлемеші, қысқағына айтам. Biz әнилер бәйрәміне ұйыштық 19 ноябрьда. Ең бірінші шығышны ясадық. Туймазыға барып,
педагогический колледжға бардық та сынап қарадық өзімізді. Шундан соң төп концертта мында шушы сәхнәдә ДК юбилейный сәхнәсендә уже зурлап тұрып шығыш ясадық әниләр бәйрәменә. Рәхмәт әнием дигән җыр белән чыктык сәхнәгә. Шушы җыр безне канатландырды. Без оештык. Безнең арада 60-тан 86-га хәтле апалар йөриләр, дәртле, сөйкемле, матурлар. Аларның дәрте шул чаклы күп. Мен бүгеннән һәрберсенә 5-ле куя алам. Бүгенге көнгә хәтле алар йөриләр, кешене куандырып, тамашачыга үз талантларын таратып. Бер дә курыкмыйча әйтә алам, һәрбер икенче апабыз шагыйрә. Арабызда композитор бар, Наҗия Гареева. Булат Махиянов безгә күп ярдәм итте. Бәлки һәрбер барган җиребездә дә безгә дуслар ярдәм итә. Шушы дуслык ярдәме белән без Аллага шөкер 11 ел яшибез. 11 елны да рәхәтләнеп, менә шулай халык җырларын, үзешчән авторларын иҗатын безнең тамашачыга тәкъдим итәбез. Зәнҗәрә ханым, Хазина ансамбленең шатлыклы, иң куанычлы, сезнең хәтер тартмагызда гел сакланган дәрәҗәле көннәре хакында да баян итегез әле. Уешкан вакытта күп кенә сынауларны үттек. Авыр елларыбыз булды. Сәхнәбез булмады, бүлмәбез булмады, баянчыбыз булмады. Аларның бөтенсендә җырып чыгып, дөньяга чыктык, конкурсларга бардык, фестивальләрдә катнаштык, дәрәҗәле урыннар таптык. Шушы дәрәҗәле урыннарның иң зурысы дип әйтәм инде. Татарстанга чыгып, Бөгелмәдә Зәйтүнә дигән мөнәҗәт бәйет фестивалендә катнаштык. Әйтәсем килә, менә былтыр Сочига барып кайттык, федераль сабан туена безне чакырдылар. Быел Актанышта булдык, Октябрьскийда булдык, Уйня гармон фестивалендә булдык. Бәлеш феста Бүздәктә булдык, яратып катнаштык. Бик истә калганы, бер дә әйтмичә калмыйм. Пандемия вакытында бүтән җирне бикләделәр. Бер кая кертмиләр. Әбиләребез бит инде өлкән. Безне тем более инде бер җиргә дә кертмиләр. Ишек бикле инде. Нишләпсең әле без бер кая да керә алмыйча интегәбез дип. Әйтәгез, урманга чыгыйк. Безнең йөри торган шишмәбез бар. Шишмәгә барык та тау башына менеп, шунда репетиция ясыйк дидек. Иншалла, тау башында өйрәнеп, ак калфак җырын бирделәр безгә. Тау башында өйрәнеп, күл буена төшеп, клип ясадык. Беләсезме, ул шул чаклы безгә дәрәҗәле зур эш булды. Шушы эшне без генә куанып хупланмадык, но аны кеше дә күрде. Безнең дәрәҗәле жюри шушы эшебезне күреп, без 3нче урын алдык. Ак калфак оешмасында конгресс исеменнән безгә зур бүләкләр бирделәр. Без менә шатлыгыбыз чигенә чыкты дигәсең, менә иң шушы дип әйтәм инде. Рәхмәт сезгә, Зәмфирә ханым. Хәзер яшәсен булдыклы һәм бик олуг истигъдатлы, латиф, ак калфаклы татар хатын кызлары дип дугалар кылмактабыз.
Hürmetli тамашачылар, бүгін программабызның түрінде Башқұртстан Жумһурияты Тоймазы районы Қандыра ауылы мәдәният сарайының хазина жыр ансамблі. Демәк, біздің халқыбыз үшін, біздің сәнғатыбыз, әдәбиятыбыз үшін ил қырлары, шақырымдар, қырыс құлықлы заман кекті бола алмады. Халқыбызның қан тартышы үстінірек келіп шықты. Бұл ансамбль өзінің шығышлары білән айны қияштай етер. Аларның мұңы білән көк қапыслары ашылар. Хазина ансамблінің көңіл шарифіне бағлы болған тезірек әйленіп қайтығыз жыры Рим Хасанов тарафынан ижад етілген. Бүгінгі программабызны Тоймазы районы Қандыра ауылы мәдәният сарайының директоры Гүлнара ханым Шакирова белән дәвам итәбез. Гүлнара ханым, әһли ислам галимнәребез һәр халыкны, милләтне аяқта тоткан бер көч, бер куәт бар диләр. Ул әлбәттә аның тарихы, аның сәнгате, әдәбияты. Менә Қандыра төбәгендәге милли сәнгать, әдәбият үсеше хакында да сезнең фикерегезне ишетәсебез килде. Менә дөресен әйткәндә, мин үземдә бик сәнгатьне яратып килдем. Шушы эшемне яратып килдем мин шушында. Минем урысчалап әйткәндә призванием
дияргә була инде. Кондра кешесенә килгәндә, алар безнең чараларга бик теләп йөриләр, бик куанып йөриләр инде. Безнең мәдәният сараенда бик күп ансамбльләр, инде иң дә яратып халык йөри менә шушы безнең Хәзинә ветераннар ансамблена. Алар үзләренең җырлары белән, үзләренең менә ягымлылыгы белән халыкны җәлеп итәләр шушы безнең мәдәният сараена. Димәк, Хәзинә ансамбле үзенең сәнгатебезгә мәхәббәте белән җырлар муенсасына никадәр гүзәл инҗеләр тезәләр. Әйе, шулай дип әйтер идек. Алар карап торган барысы да хәзинә. Алар барысы да талантлы. Алар шигырьләр яза, тегүләр тегә, чигүләр чигәләр. Менә бар яктап та уңганнар, булганнар, бер вакытта да бер кайда да сынатмыйлар. Җитәкчесенә килгәндә, Земфира Минназал кызы ул бик яхшы, бик шәп оештыручы дип әйтер идем. Ул үзе дә бик кул эшләренә оста. Yazılar hem güzeller, şatlıklı günler. Yaşisi ömür, yaşarır eli. Udelsi yollar, udelir eli. Yıllarını tugil, her bir günlerini. Şınduslar bile. Başımdan uzak, yaşisi ömür, yaşalır eli. Ötesi yollar, ötelir eli. Yıllarını tugil, her bir günlerini. Şın dostlar bilen, yaşiseydi. Yaşisi ömür, yaşarır eli. Ötesi yollar, ötelir eli. Yıllarını tugil, her bir günlerini. Şın dostlar bilen, yaşiseydi. Yaşisi ömür, yaşarır eli. Ötesi yollar, ötelir eli. Yıllarını tugil, her bir günlerini. Şın dostlar bilen, yaşiseydi. Yaşisi ömür, yaşarır eli. Ötesi yollar, ötelir eli. Yıllarını tugil, her bir günlerini. Şın dostlar
Hazine, anın ismi cisimine tengdir. Hazinenin jırları, yüreklerimizin en nişke kılların tilge getirgen büyük bir nimet. Biz ona şükür etemiz. Ya bir dünya tuturganşı, ya bir köngül tulganşı deyip sizlerge Hazine ansamblı yüreklerindeki en saf hislerin ana şulay takdim eteler. Aziz millet, hizmeti Kur'an'da doğru arkadaşlar. Bugünkü programımızı Naciye Garayeva'nın Yaşık Ali jırı bilen tamam etemiz. Demek, işeki gün tarihtir. İrtekesi tavuşmaktır. Bugünküsü bulak, kadrin bilik demek.
Әмин.